Selam şayanlar. Biz bugün sizning bilan Soyuz Mult Parkında. To'liroq bizning syujetda. Do'stlar, bizning Soyuz Mult Park direktori Boris Mashkovtsev bilan da сөйләшергә mumkinligimiz булды. Ул безгә парк буенча экскурсия да ясады. Әйдәгез, siz дә безгә кушылып, Союз Мульт Парк иленә сәяхәт итегез. Вы увидите сейчас, что большая часть аттракционов построена именно на том, что посетители погружаются внутрь пространства мультфильмов, и это делается с помощью различных вариантов проекции, технологий, которые позволяют персонажам и объектам проекции взаимодействовать со зрителями. Казандагы Союз Мульт Парк татар халык геройлары белән дә бизәлгән. Борис Машковцев Татарстандагы Союз Мульт Паркта татар халык геройлары булу безнең төп максатларыбызның берсе дип тә өстәде. Әлеге интерактив дивар мине дә битараф калдырмады. Батыр белән миннән сезгә сәлам. Борис Машковцев иң кечкенә балалар өчен ясалган аттракцион турында да сөйләде. Балаларга әлеге планшетны кулларына алып, аны төрле локацияларга каратып, локация геройларын табарга кирәк. Ну-ка. А здесь у нас океан. Да, вот здесь должна жить золотая рыбка. Видите? Тагын бер аттракцион балалар өчен дә, алалар өчен дә бик кызыклы булыр. Бирелгән рәсемнәрне менә шулай буйыйбыз һәм аларны махсус экран астына куябыз. Вуаля, героебыз җанлана. Шаяннар, Тайна Третьей галактики мультфильмын караганыгыз бармы? Әлеге аттракцион бу мультфильмны яратып караганнар өчен бик кызыклы булыр минемчә. Монда шарлар белән уйнарга кирәк. Шарларны роботларга атып, аларны уятабыз. Шарлар да бик үзенчәлекле, махсус әлеге аттракцион өчен ясалган. Дуслар, Союз Мульт Паркта анимация мәктәбе дә эшләп килә. А вот здесь уже даже какой-то материал мы видим собранный от предыдущего занятия. И с детьми даже за одно небольшое занятие, минут за 30, можно попробовать сделать хотя бы небольшой такой фрагмент, чтобы дети почувствовали вообще, что такое анимация и из чего она состоит. Анимация мәктәбендә балалар мультфильмнарына үзләре ясарга өйрәнәләр. Мультфильмнарны ясау өчен алар рәсемнәр дә ясыйлар, пластилиннан төрле фигуралар да әвәлиләр, колористика һәм башка техникаларны да өйрәнәләр. Балаларга әлеге һөнәрне өйрәнергә тәҗрибәле укытучы мультипликаторлар ярдәм итә. Ә мин хәзер Винни-Пух фото зонасында. Дуслар, мондагы анимацияга карап, мин дә кырыйда карап кала алмадым. Менә хәзер минем шарым шортлаячак, һәм мин төшеп китәчәкмен. Ой! Ну всё! Тагын бер кызыклы локация виртуаль рәссам дип атала, дуслар. Мин шаян дигән хәзер язуны язам. Сезгә күренәдер. Безнең иң кызыклы сәяхәтебез Союз мультфильм паркында булды. Безнең белән сәяхәткә барыгыз. Киләсе очрашларга кадәр. Хуш-хуш!